Dostlar, min avulda qalan proyektda bizni bugün Minzələr rayonuna iltibatlı desem de dürüst bulur. Çünkü bugün biz Ətrekli avulunda hem bugünkü bizim giroyumuz işməkər Fattahov Salavat. İsənimsiz? İsənimsiz. Mine Salavat, bunda indi biz bir küp eyvirdik qaradık. Bunda sıyırlar da var, texnika da var. Bunda siz remontlısız şulay, texnikini şulay bit. Bu qayan kilgen nişik siz bana nişik alındığınız, nişik işlədiniz? Silah güzel. Biz bugün Ətrekli avul жерлегендә, Oğuz Aykovский хуҗалыгында безнең төп эшчәнлек, игенчелек һәм терлекчелек бүгенге көндә инде 4140 башня, 1200 баш эре терлек, 400 баш савым сыер. Хуҗалык турында әйтеп киткәндә инде безнең бу Фаттаховлар бу хуҗалыкта, бу авылда туып үскән. Безнең бүтән нәсел шушы авылдан чыга. Минем бабам гомер буе шушы хуҗалыкта эшләгән, водитель булып, инженер булып, җитәкче булып, 96 елдан инде бу хуҗалыкта минем әти эшләп килә. Мин шушы җирлектә туып үстем. Яңадан инде мин укырга кирдем Казанга. Казанга укырга кергәндә Бәлки минем уйда булмагандыр, мин монда кире әйләнеп кайтырмын дип. Укып бетергәч, мин шундый фикергә килдем, шушы җирлеккә әйләнеп кайтып, гаилә бизнесын дәвам итәргә. Салават, сез авылдашларыгыз өчен, Ətrekli авыл җирлеге өчен шундый матур сабантуй үткәрә торган урында ясаткансыз, монда музейда ачкансыз әле сез, әйме? Авылдашларыгыз белән мөнәсәбәтләрегез ничек? Авылдашлар белән мөнәсәбәтләр безнең яхшы. Безнең халык инде эшли безнең хуҗалыкта. Авылны ташламаска тырышабыз, үзебезнең көч белән ясадык. Ял парка, төрле дәүләт программаларында катнашып, социаль объектларны яңартабыз, төзибез. Гомумән авылыгызда кеше күпме сезнең? Авылда безнең 110 хуҗалык. Яшьләргә килгәндә? Яшьләргә килгәндә, яшьләрнең бит инде бүгенге көндә авылда каласы килми, бәхет эзләп чыгып китәләр. Минем уйлавымча, яшьләрдә курку хисе бар. Авылда эш күп, ял юк, ләкин безнең хуҗалыкта 99 кеше эшли бүгенге көндә. Шәһәрдәге кебек 8 сәгать эш көне, 2 көн ял итәләр. Хезмәт хаклары яхшы, зарланышлык түгел. Менә күпме ул зарланырлык түгел? Зарланырлык түгел дип әйтәм дә мин хезмәт хакы. Мәсәлән, сыер савучы июнь айында алды кулына 55 мең. Аның тормыш иптәше стройкада эшли, ул алды 40 мең. Гаиләгә 100 мең акча дигән сүз. Пішен чабам, сыйыр савам, тракторда жүрем. Бітіре бірінші білеме, башы оңған хаттыны қажеп. Мында барына шишмә суы, шифа жаныңа, зейфа. Достар, менә Дәниф, ул да яп-яш егет, авылда яшәп ята, тракторда эшли. Бу синең трактормы? Бу трактормы? Трактор инде. Бу сезнең тракторыгыз үзегезнеке эшләй бит? Юк инде. Колхозныкы менә Салаватның техникасы булып тора инде бу, әйме? Дәниф, авылда яшәү рәхәтме? Авыл рәхәт, әйе. Шәһәргә китәсегез килмиме? Юк, авылда рәхәт. Менә монда Яршалы шәһәр якында гына яшәрсезме? Ара-тирә инде, бик түгел. Менә өйләнгәндә әгәр дә хатыным минем авылда торасы килми дисәң, ничек булырсың икән? Кем белгән инде? Димәк, синең шәһәргә күчү уйларыңда бар. Юк инде, авылда калу инде минем. Сез өйләнгән шулай бит? Әйе, мин теге елны өйләндем 2020 елда. Гаиләгез белән инде шушында Ətrekli авыл җирлегендә яшисез. Әйе, шушы Ətrekli авылында яшәп киләбез бүген. Хатыныгыз кайдан?
Хатын минем Казаннан була. Институтта укыганда таныштык. Сіз Виктор, ничек булды ул менә? Яш кызлар бит инде күбрәк шәһәргә тарталар. Гомумән яшьләр хәзер авыл җирен бик өнәп бетерми. Ничек сез аны менә монда кайтырга? Бу җирлеккә кайтты. Ничек алып кайттыгыз? Сере нидә моның? Сере нидә? Без инде 3 елга якын йөрдек. Инде үземнең булачак хатынны әзерләп килдем, әйтеп килдем, мен авылга кайтачакмын, шу җирдә эшләячәкмен, шу гаилә бизнесын дәвам итәчәкмен дип. Әйтергә кирәк, риза булды бу шартлар белән. Хәзер укымыймы? Юк, укымый. Матур яшәп киләбез. Ул монда нәрсә белән шөгыльләнә? Ул инде без бит КГФда укыдык, экономическийда. Ул безнең экономист булып эшли шушы хуҗалыкта. Бездә әйтәләр инде авылда эш бетми дип, ләкин менә ниндидер күңелле чаралар да барга тиеш бит инде яшьләр өчен бигрәк тә яшьләр авылга кайтса. Сездә бармы ниндидә булса мероприятиялар? Культурный массовый мероприятиялар үтеп тора. Бездә ай сайын дисәң дә була. Сезонлы эш биткән сайын, яз көне, көз көне у театрда чакырабыз, концертта чакырабыз, сабантуйлар үткәрәбез. Ай сайын менә шушы площадкада без үткәрәбез әтрәкле базары. Монда инде безнең үзебезнең продукцияны алып киләбез, күрше авыллардан үзләренең халык үзенең продукциясын алып килә. Сөт өсте, бал, каз, Җиләк җимешләре хәзер. Сез Салават менә ничек уйлыйсыз? Бу программалар бар, шулай бит инде квартираларда бирәсез, машиналарда бирәсез. Барыбер яшьләр бик авылга тартылмый. Моның проблемасы нәрсәдә икән? Яшьләрнең авылга кайтасы килми, минемчә. Алар өчен шәһәрдә күңел ачу чаралары күбрәк. Бәлки кайберләр уйлыйдыр, акча аз түләйләр дип, ләкин безнең хуҗалыкта алай түгел дисәң дә була, акчаны җитәрлек түлибез. Суббота, воскресенье ял итәләр. Пожалуйста, шал безнең инде якын шәһәрләр Шаллы, Әлмәт рәхәтләнеп барып ял итеп, кинога барып, театрга барып кайтырга була, күңел ачып. Менә сездә эшләүче халыкның, эшләүчеләрнең яшьләре ничә яшь? Уртача. Яшьләр безнең хуҗалыкта аз, ләкин алар бар. Безнең менә Шигәбиевлар нәселе бар. Аларның әтиләре эшләде, үзләре эшләр, аның үзләренә инде 40 яшька малайлар әйләнеп кайтты шушы хуҗалыкта. Малайлары техникумны бетереп, Минзәлә техникумын бетереп, шушы хуҗалыкка кайттылар, Заиковскийга. Яшьләр агроном малай безнең. Әтисе гомер буе агроном булып эшләде. 50 ел быел пенсияга чыкты, әле һаман эшли. Ул безнең нигә хозяйствога кайтты инде. Шулай әйтеп китәргә кирәк, безнең бит дәүләтнең программаларында эшләп килә яшьләргә, ул подъемный. Менә безнең бөтен кайткан яшьләр алдылар подъемныйны Минсельхоз программа буенча. Шулай ук безнең авылда гына 36 үй дәүләт программасы белән төзелде. Ул үйләрне бирәләр һәм монда кайткан яшьләр ким дигәндә 5 ел эшләп яшь. Шундый алар белән инде безнең Минсельхоз контракт төзей. Алар 5 ел шушы хуҗалыкта, авыл хуҗалыгында эшләргә тиешләр. И тагын әйтеп китәргә кирәк инде безнең үзебезнең сатып алынган үйләр бар. Без менә яңа специалист кирәк икән, служебный машина бирәбез, үй бирәбез. Бу сезнең шәхсән үзегезнең? Шәхсән үзебезнең. Тагын менә теге елдан кирип китте инде безнең Мөслим белән Минзәләдә дә квартиралар алып куйдык. Авылда торасы килмәгән яшьләргә условиялар создав итәбез шәһәрдә торырга. Оho, димәк, әгәр дә сез яшь һәм сезнең эшлисегез килә икән, авылга кайтып торасыгыз килә икән, менә әтрәкле җирлеге иң яхшы вариант, чөнки әле без мондый шартларны ишеткәнебез юк иде. Менә үзегез Казаннан авылга кайтканда сезне күбрәк бизнес, акча эшләү тартып кайтардымы, әллә инде ул авылыгызга булган мәхәббәтме? Мин инде әйткәнемчә шу авыл җирлегендә туып үстем, шунда тудым, шушында укыдым, яңадан Казанга чыгып киттем. Минем инде мәхәббәт авылга, техникага ул әтидән килгәндер, кичкенәдән үземне алып йөрде. Мин инде мәктәптә укыганда, каникул вакытында тракторда, комбайнда эшләп үстем.
шул мәхәббәт минем йөрәгемдә саклангандыр. Дуслар, шулай итеп безнең бу чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Бүген без Минзәлә районы Әтрәкле авылында булдык. Салават, сездән кыса гына үгет нәсихәт яшьләргә. Яшьләрне инде без авыл җирлегендә көтеп калабыз. Бөтен шартларда бар. Матур, күңелле итеп бүген көндә яшәргә була. Эшләп, гөрләтеп. Салават, кунакчылыгыгыз өчен безне каршылап, шулай бөтен әйберне сөйләгәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Ага таба уңышлар телибез. Һәм инде чыннан да яшьләр безнең чыгарылышлардан соң авылларга күбрәк кайтыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт, сезгә дә уңышлар. Рәхмәт.